Allah'ı dağla bir tapkar. Мен бик шатмын. Ең тәуде мен şu залдағы ел-егеттерімізді сәлемлейіп, рахметліге. Нүйісін біздің Белорет районында Сосновкалы һәм Үткәлдә ағинейлер мына шул ойышқаны берле эшләй. Чөнки Үткәлдә біздің Ришат ағинейлерді әйдәп алып йөри, Сосновкалы біздің Мәулит Кәримов әйдәп алып йөри. Мына шуның өчен әлбәттә яңа ойышкан ниләребез бар, ағине ойышмаларыбыз бар. Ел-егеттеребезне эргәгезгә йөртүгез. Мына без тәүдән үк эшләгән ойышмаларны беләбез. Ойышмаларда әле яңа елларда Баймакта булдым. Шулай ук ағинеләр эргәләрендә бабайларын йөртәләр. Хатта кызык итеп һөйләйин, мына елларда bizning Milkayedov Boris Nikolaevичтың әсәре, оның иптәше башкорт түгел. Сак кына бер йыйынга бармаһамда, юк, ул йыйын һинди үтергә тиеш түгел, бар дип төрткүләп сыгарып җибәрә дип көләйдер Рәйсәбай. Шуның һәм менә шул ир-егетләребезне эргәләп йөртәйек, бергәләп. Һәм әлбәттә безнең легендабыз Мөхәммәд агайны күрүемә бик шатмын. Ул битендә республикала иң легендаға әйләнгән курайсыларның бере. Мына яшь җитәкче азаматты, мына ир-егетләрне без сәламләйбез. Мына безнең төрле оешма турында төрле хәбәрләр таратыла ибәрәләр ул. Без ошайтып матур гына итеп киенеп йөреп ятабыз, йыелабыз, үз карарында кайнайбыз. Шуның ситтә генә карап йөри дә ир-егетләр. Булар нәмә эшли икән ул? Булар йырлап биеп кенә төкериләр шикелле, ошайтып матур итеп бидәнеп киенеп алып дигән караш күптәрдә. Кемдер безнең белән йөри, менә ул Мәүлид тә белә, Ришат та белә. Безнең бурысыбыз ағине ойышмаһының бына әле кемдер мин бигрәк тә менә сәрмәннәрне бүген күрүемә нык шатмын. Чөнки без нисәмә ел аларны эргәбездә йөртергә тырышабыз. Evet, Незимфира. Шуның дур авыл бит инде. Нисектер ойышып кына китә алмайлар иде. Һезгә дур рәхмәт. Менә мин һезне әүдем генә иттереп эшләп китерегез дип ышанам. Һезне күрүебезгә монда бигрәк тә шатлык. Гөлай Сафиевич килеп итте. Әйдә килегез монда. Һәм менә Мөхәммәд агайды мактап өлгөрдем, ул килеп керде. Мөхәммәд агай мин һезнең турында легенда безнең Мөхәммәд агай республика кимәлендәге мәшһүр курайсыбыз, уны күрүемә шатмын дип сәламләгәйнем. Менә шул безнең эргәлә ир-егетләр бик йөрмәһә, шул аптырайдар инде. Булар нәмә эшләйләр икән, нәмә кыйраталар икән? Йырлап биеп тикүриләр дигән хәбәрдә тараталар. Шуның инде кемдер йөри, улар белә. Мәсәлән, Мәүлид тә, Ришат та белә. Безнең иң төп бурысыбыз ысынлап та бына шулай матурлык тудыру иде. Ошагыне дигән оешма, оештыру дигән идея барлыкка килеп сыгыш яһагас, без иң тәүдә Баймакта йылдык битендә күмәкләп, әни менән эште башларга мин үзем дә белмәймен. Үзем дә күз алдына ала китерелмәйм. Мин иң тәүдә ир-егетләрне без корылтай сиктәрендә ир-егетләрне оештырып маташтык. Аксакалдар курлары дип, Баймактар өлгөндә. Әмма ләкин бу мәсьәлә килеп сыкманы. Безнең ир-егетләребез барыбызда ул тиклем әүдем түгелләр. Шуның өчен әлегә Баймакта күрә йөрибез. Матур гына агинәйләр, ниндидер эшләр эшләйләр. Һәм бuna уларның өлгөһендә шул агинә дип атанып та оешмабызның исемен хатын-кызларны дәртләндердек, хатын-кызларны ошо эшкә ялеп иттек. Һәм беренче эшебез бuna шул башка килгән тәүге эш. Әйдәгез, милли күлдәк нисек агинә була инде ул. Менә искиткес матурлык менә безнең киемнәрдә. Безгә әлләндәй конкурсларда да катнашырга түгел, менә матур дөнья йөзендә республика кимәлендә матурлык конкурслар үтә. Безгә матур булу өчен менә ошо киемнәребезне, Рәсәйдәге кигән киемнәребезне тергеҙеү, биләүстәребезне тергеҙдек. Менә 10 ел эшләп башланган эш, хәзер менә ошо бөтә хатын-кызларыбызга юкты менә ошо матурлык. Хәзер тырышып селтәр, акал эшләйләр, тырышып киеп
Kiyimlerini kadir minde yengine dikmeyler, türlüse stilleştirip de tegeler. Bana şu, bu benim tevk bursıvız oldu. İkincisi bursıvız yolalar tergedi. Onu benim Üngürüşten gidip barayını bittiğinde biz toy ütkere bilmegen neyler oldu. Toy ütkere bilmeydik her halde yola boyunsa. Başka yollar turanda eğitip durahalar tugul. Hungu yıllarda biz karga ütkere bilemiz de kakukseyi ütkere bileydik. Hem bana şu yolalarda tergedi. Bizim her adım, her daim bizim yolalarımız var. Bunun yolalar şu tiklem doğrultuge felsefevi, terbiyevi nige ehemmiyetke iyi. Onu bizleri hemen bizim galimlerimiz de onu öğrenip bitmegen, eli öğrenirgen. Hem üçüncü bursılık bizim elbette kesiplerimizi tergidim. Devde bana şu kuramalar kurup, keyif, basılar oyunsa, ustalık dersleri, kesiplerini tergidim maksatın atkara başlayaydı. Kimlerdir eydeydi bana kiseklerle reşide haykılığı izakülüna buna ki bundan ustalık dersi ütkerdikken kurama kuruluysa oldaydı. Mıskıl edip külüp gide durmaydılar. O kurama hadir nemege kerek o. O kıyıdı getirin nemege kerek o. Bana şunday neydi, barabır şu karıştı eli yemirip barabırda bizim kesipler ödevizden dünyaya ötüp indi. Bana eline gün bayramın karanı. O şu halık gününün, bugün bizim halktan gına tuğulğum ben edrek ülkene başlaha ayağı hıdlamagan kişi yok. Bana şu sayırlı halık günü in tüp davalausu nimeykenliğini eğittiler bugün. Onun ehemmiyetin elbet unutkan bu. Bir daha şu magazinlerdeki sintetik eğvirler men ödebedin havlığımızda nisik bütürebilirkenliğini de anlayabilmeyiz. Buna yolanın ehemmiyeti. Buna bugün yün bayramı, harık gününün bir ehemmiyetin bugün ağımızda henderdik. Şuluk kıyır şuluk davalay. Kıyırda yapkan kişi şulay bütün teken davalay bikin. Şunların o kisoltırıp, kurama kurullar, beylemler, o kapın kızı tınıslandırar. Biz bugün şul tiklim derecene tınıs tügülbіз. Şul tiklim derecene bursulubuz. Emine öyle şeylerden tınıs kına oturup, şu yırlay, iyi oturup beylemler ilke düşe. Onlar şul tiklim sabır. Biz bugün birbirimizi etip türtürgeyedir durabız. Onların sabırlığına iyi gitkiz. Bizim halk umumen sabır. Buna o şu hulkumuzdu bizim eretke getiremiz. Buna o şu neylerine, bu işlerimine. Umumen buna bizim tüm burslarımız o şu hem elbette biz terbiyeleydik. Bizim ergele balalar yürüdün, yaşlar yürüdün diyen burs koyulgan. Buna balalar bile bugün işleniler, sasınlıklar. Buna bu terbiye. Hem en mühimi kızlar, biz bütün Sovet terbiye algan kişiler. Hem biz sak-sakına yoldan sığıp gide algan boğun. Buna 11. vakitte yaşayan İbn Arabi diyen Sufi galiminin neylerine tanışıp oturganda benim gözüme salındı. Asılından yadgan millet yüreğine kadalgan hanyer oldu. Şöyle ben aptırayım, İbn Arabi 12. vakitte yaşayan. O vakitte asılından yadgan kadın-kızlar bulgan mı ekenliği deyip aptırayım. Şu dikim hatırda kaldı şu bizler. Biz Sovet zamanında sapkına şu asıllıktan yadıp milletin yüreğine hanyer bulayandık. Buna eğer de biz şu uyuşmala yürüp, edgine bizim asılımızı ilke düşürüp, yaşlarımızga bizim Başkurt kadın-kızının asılı nisip bulaykenliğini көрgende alsak. Yolalar, kesipler bile tugul biz bizim fiilimiz menen, tertibimiz menen şulay ölgü көрgende alsak. Elbette bik bäxetli şu uyuşmanın ağzaları bulasakpın. Men indi ikilete üstede bäxetli bulasakpın. Çünki özümde oylamasdan көз алдына ала кетирмейинсе менин бузууга аргай турган хукум бар. Ана газет уюштурганда да шулай болду. Колума туттурдулар. Менде газет экенинде вечерний уфамак мына газеттин уюштурган 20 жыл элек. Мен вечерний уфамакына озак жылдар журналистикада иштеген киши буларак вечерний уфамакына маалыматтык газет уюштургум келмени. Менин
башкортты тәрбиелей турган, башкорттың аңын уята турган, рухын уята турган гәзит эшләгем килде. Менә унда ла мин үземне буллыгыга ташланым, бында ла буллыгыга ташланым һәм бөтенебез дә үзегезне буллыгыга ташланыгыз. Менә галимнәр исәпләү буенча халыктың ул 4-5% гына әүдем. Ямгыять өчен эшләргә әзер. Ә безнең күптәр комфорттан сыгырга теләмәй. Күптәр бу яwaplılıkты иңдәренә алырга теләмәй. Ә менә ошо олы яwaplılıkты иңегезгә алган хатын-кызлар. Сезгә мин шул тиклем рәхмәт итәмен. Әгәр дә без ошо яwaplılıkты без алмасак, бөтенләй асылыбыздан сыгып китергә мөмкин бит. Менә аяклыкка кайтып барабыз, Аллага шөкер, иманга кайтып барабыз. Менә шул үз тәрбия дигән нимә? Менә бездә шул әйтәм бит, совет заманында шул тәрбия икенче төрле булды. Без бүген үз тәрбия белән шөгыльләнәбез. Ошо башкортка үз оешу дигән нимә хас. Менә элек сәяхәтчеләр килеп, аптырап китер булгандар. Башкорттар берәү дә ханда, патшала оештырмаган, тотканда үзләре оешкандар. Үз оешу, самоорганизация дигән. Һәм менә шу самовоспитание, үз тәрбия дигән нимә хас. Менә без ошо оешма агзалары үз тәрбия белән булабыз. Минең Янсура районының хакимият башлыгы бер вакыт сорай. Мин аптырап карап йөрим сезгә. Һез кешеләрне тәрбияләйбез дип, инде үзегезне тәрбияләйсез шикелле. Мин шулай дип аңлайыммы инде. Мәйтәм шулай дөрес аңлайсыз. Biz özümüzü tarbiyeleymiz. Biz imanға, şu qатын-qыздың өз асылына қайтырға деп, ana şu iş bilen şugullanabız.